Uşaqlarını oynarga үйрәтү, тамак төбе белән җырлау дәресе бирү, сәхнә сөйләменә кагылышлы семинарлар, Казанга 30 театрдан 200 кеше халыкара 4-нче Нәүрүз театраль белем бирү фестивале форумына җыелды. Актер, режиссер, рәссам, хореограф, театр тәнкыйтьчеләрен 5 көн буе укытачаклар. Театрның әйдәп баручы белгечләре Германия, Италия, Грузия, Хакасия, Якутиядан, Мәскәү һәм Санкт-Петербург шәһәреннән чакырылган. Форумның беренче көне хакында тулырак Гүзәл Алимова. Nem látom, nem tudom hol van. Тамашачылар сәхнәдә үк утыра, шуңа алар артистларның һәр сулышын тоячак. Музыкаль бизәлеш бик көчле. Һәр спектакль өчен 3 килограмм яшел виноград һәм гранат сатып алалар. Тарихи кораллар тимер һәм кырыштан махсус ясатылган. Венгриянең милли театры артистлары Казан сәхнәсендә үзләрендә бик популяр булган Ходай җәзасы драмасын күрсәтә. Как известно, бичем Божьим называли вождя гуннов. Ходай җәзасы дип гуннарның башлыгы Атилланы атыйлар. Атилла Венгриядә бик популяр исем. Венгрлар гуннарның дәвамчылары. Спектакльдә бөек һәм таныш булмаган цивилизациялар очраша. Ходай җәзасыннан тыш кунакларга Камал театрының да соңгы 5 елда куелган иң яхшы спектакльләре күрсәтеләчәк. Бу Хуҗа Насырдин, минем исемем Кызыл, Дон Жуан. Моннан кала форумда һөнәр буларак өйрәтелмәүче театраль педагогика турында да сүз бара. Булган белемне кемгәдер тапшыру театрда җиңел эш түгел. Соңгы елларда театр белән театр мәктәбе аерым-аерым яши. Берләшергә иде. Шуңа бу форум уйланулар ниндидер нәтиҗәләр ясау өчен кирәк. Шуңа форумда катнашучыларга кесә телефоннарын сүндереп торырга киңәш итәләр. Эшкә кымашауламасын өчен дәресләр 5 юнәлеш буенча оештырыла. Актерлык сәнгате, режиссер, менеджмент, курчак театры сәнгате, театраль тәнкыйть. Хәзерге технология, интернет, һәм башка электронный билеттар, нидер шулар белән танышу минем үземнең максат. Безнең яшь артистларга буна Женавачтың спектаклен күрүе, мастерство актера, сәхнә теле дәресләрендә булу, ул мутлак зур файда китерер дип уйлыйм. 31 семинар, 17 тренинг, 8 мастер-класс һәм 5 спектакль. Форумның программасы шактый бай. Казанда кунаклар 17 июньгә кадәр булачак. Гүзәл Алимова, Данил Филатов, Яңа гасыр.